Киләчәк технологияләренә юнәлеш Татарстанда инновацияләргә ярдәм итү программалары турында фикер алыштылар. Хәзер республикада йөзләгән проект гамәлгә ашырыла. Анда нигездә яңа системалар һәм заманча эшләнмәләр. Стартаплар авторлары дәүләттән нинди ярдәмгә исәп тота аласың? Россия эшмәкәрлек активлыгы буенча дөньяда 80-нче урында тора. Яңа проектлар елдан-ел арта бара. Хәзер республикада йөзләгән инновацион программа эшли. Төп федераль проектның берсе университет технологик эшмәкәрлек платформасы. 2030 елга 50-дән дә ким булмаган университет стартап студиясын булдыру планлаштырыла. Программы будут они более усовершенствоваться. Әлеге программалар камилләштерелә. Алар 20 миллион сумга кадәр финанслауны җәлеп итә ала. Башлангыч стадиядәге проектлар өчен шактый зур акча тармакларга бәйле. Бу акчаларга үз эшчәнлегенең нәтиҗәләрен беркетергә мөмкин. Яшь дахилар, мәктәп укучылары һәм студентлар өчен дә программалар бар. Мәсәлән, Умник программасы. Узган ел аңа 14 миллион ярым сум акча бүлеп бирелгән. Проектны тормышка ашыру өчен дәүләт һәр катнашучыга 500 мең сум акча бирә. Данная программа направлена, чтобы отвлечь студенчество. Әлеге программа студентларны фәнни эшчәнлеккә җәлеп итүгә юнәлдерелгән. 500 мең сум, шуннан да студентлар өчен зур акча. Ул гыйльми эшчәнлекне башлап җибәрергә булыша. Быел тагын бер федераль проект студентлар стартап эшли башлады. 2000-нан артык гаризаның ширеге Татарстанга туры килә. Алия Галиуллина, Ралина Абрамова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.